Чао. Салам. Татар радиосында эшләү теләге белән безгә еш кына егетләр һәм кызлар мөрәҗәгать итә. Алар фикеренчә, радио алып баручысы профессиясе иң җайлы һәм иң җиңел профессия булып санала. Алар фикеренчә, туры эфир ул кабызган микрофонга башыңа килгән теләсә кайсы фикерләрне җиткерү. Алар фикеренчә, радио алып баручысы профессиясен үзләштерер өчен бернинди артык белем дә кирәкми. Һәм алар бик нык ялгышалар. Сезнең игътибарыгызга радио-диджей булырга теләүчеләр өчен кичкенә генә мастер-курс. Радио алып баручыларга эфирдә нәрсә эшләргә ярый һәм нәрсә эшләргә без гомумән киңәш итмәс идек. Беренчедән, һәрбер алып баручы үзенең эфирында үзенә якын, уникаль тавышын яки тембрын табарга тиеш, яки булдырырга тиеш. Әлеге тавыш үзенә генә түгел, нәкъ менә радио тыңлаучыларга да комфорт китерергә тиеш. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, Казан-Мәскәү поезды 3нче платформадан кузгала. Эфирдагы чираттагы җырыбыз әле генә төрмәдән кайткан Санёк өчен башкарыла яңгырый. Илшат Валиев 2 елга. Тагын 2 елга. Давай. Туганнар, алга табан Татар радиосы эфирен дәвам итәбез. Дәвам итерсез. Пычагым. Татар радиосының иртәнге эфирында каршы алыгыз Әбри Хәбриев Һәм Айваз Садыров. Иртәнге эфирлар мөбарәк булсын, күңелле үтсен, һәм инде Татар радиосы эшләрендә үтсен. Безнең белән калыгыз. Тавыштан тыш мөһим пунктларның берсе ул әлбәттә эчтәлек. Эфирдә нәрсә сөйләвеңнән синең алдагы карьераң хәл ителә. Егетләр, теге вакытта җибәргәннәр кибеткә, шити артыннан. Кибеткә баргалыйм. Анда шити юк. Дуслар, чираттагы теге Салават башкара мәхәббәт турында теге нишлибез тыңлыйбыз, тыңлыйбыз. Әйдә. Атыладык дуслар, туган көн җыр турында башкаруында сезгә Рояз багышланды. Бүген әбиләр рәхмәт белән бәйрәм. Әлеге матур теләкләрне тормыш иптәшегез, балаларыгыз, туганнарыгыз, дусларыгыз җиткереп калды. Алда әйтелеп узган сүзләргә без дә чын күңелдән кушылабыз. Туган көнегез котлы булсын. Радио алып баручысы профессиясенең тагын бер алыштыргысыз өлеше ул да булса радио тыңлаучылардан килгән шалтыратуларны кабул итү. Радио тыңлаучы нинди генә булуына да карамастан һәм нәрсә генә сөйләвенә карамастан, радио-диджей һәрбер шалтыратучыны ахырына кадәр тыңлап бетерергә тиеш. Алло? Да. Нәрсә? Нәрсә җитми? Нәрсә өйрәтәсе? Бутага ба! Алло? Прокуратура. Алло, исәнмесез, хәерле көн, Татар радиосы тыңлыйсызмы? Югарыда күрсәтелгәннәргә өстәп, әле радио алып баручы бик игътибарлы да булырга тиеш. Игътибарсызлык күп очракта теләмәгән ситуацияларга илтә. Шалтыратугыз өчен бик зур рәхмәт. Туйдырдың апай мине. Әбри микрофон сүтмәгән. Туган көнең белән тәбриклибез сиңа, озын гомерең буена җитәрлек ныклы сәламәтлек, шатлык, сөенечләр, чынга ашарлык ак хыяллар телибез. Шалтыратмагыз, мин эфирда кытта укыйм. Давай. Көнümüzdəki saat 12 һәм аппетитле сәлам сәгате үзенең эшен әлеге мезгилләрдә башлап җибәрә. Безнең белән калыгыз. Радио-диджей булырга теләгән хөрмәтле дуслар, әлеге курс ярдәмендә сез эфирда нәрсә эшләргә ярый, нәрсә ярамый икәнлеге хакында мәгълүмат җыйдыгыз. Әлеге курс бәлкем сезгә ярдәм итәр, бәлкем итмәс, анысы безгә билгесез. Ләкин киләчәктә радио алып баручысы булырга теләүчеләр әлеге курстан үзләренә билгеле бер файдалы мәгълүматны җыярлар. Сезнең белән булдык без, Әбри Хәбриев, Айваз Садыров. Уңышлар сезгә. Чао!